Салам достар, мин Азамат Мөхәммәткенов һәм без башкорт стендапта. Барганала, хәерле стендап кис һәм без башлайбыз. Китте. Сәлам Камай агай. Сәлам, Азамат. Хәлләрең нисек? Аллага шөкер, синекен. Яхшы булай. Ней. Син бүген ни өчен монда килдең? Ни өчен? Мин Мәкселде поддержать итсем. Башкортча һөйләшәм матурга. Сәлам, хәерле кис. Мен уйланым, сыгыш яһайыгыз дип. Монда нимә, эсергә килдегезме әллә? Сәйсергә килдем. Сәйсергә ярар. Сыгыш яһамайгызмы аты? Сәйдің йогынтыһы нинди булыр инде? Анлашылды, ярар, рәхмәт. Сәлам Илшат агай. Сәлам. Тайда өйрең, бүреләр өйре. Калганда Үйләрендә. өйләрендә анлашылды. Сәлам. Сәлам. Һин стендаптан нисән саптыр? Бердесе. Нимә көтәһең бу стендаптан? Фиданны карага, фиданны күрсик. Держать. Анлашылды. Аман агай. Сәлам. Хәлләрең нисек? Аллага шөкер. Нисек килеп еттегез? Бөтә ердә тыгын 1 сәгать бардык. Бурзой менән. Мин моны ярты ел буе уйлайм шул. Хоралы бирергә, ни өчен финалга да бергә 4 куйдыгыз КВНда. Инде конкурста. Әллә мин итләмәйм. Инде итләмә. Денис, монда нимәлә килдегез стендапка? Машина белән килдем. Машина менән. Хакалыгы аэродинамика насар булмадымы? Юк, машинам күпле бит. Машинагыз нимә, российский мәлме? Ни бар? Аңлашылды. Да, яхшы килдегез. Xayrli stendap kez ham biz boshlaymiz. Сәлам Марсель агай. Моны бөтәһе белә бит инде. Залда да бөтәһе белә. Монда Фидан Кулмөхәммәтов хедлайнер, һин былай разогревта гына тораһың. Авыр түгелме? Толкынланмаһыңмы? Юк, толкынланмайм. Бүгенге сыгышта нинди иң яхшы шаярту булыр дип уйлайһың? Һинеке. Минекеме? Мин әле әйтә алмайм. Кем нимә охшар монда шаяртулар күп елып киткән, кайныһын тамашасынырак, хәйләтрәк кабул итәсәк, ана шуныһы минең өчен яхшы буласак инде. Ярар. Рәхмәт. Бүген сара акшанымы бу? Хәерле стендап кис. Окшаны әлбәттә яхшы кайф алып кайттым. Зур рәхмәт. Сакланганнар булсын. Аңлашылды. Айгөл, һиңа ниндәй стендапер иң нык акшаны? Марсель. Бүгенге стендап акшанымы һенгә? Әлбәттә акшаны, ысында мин бүген беренче тапкыр килеп идем. Миңа бик нык акшаны. Рәхмәт оештыручыларга, рәхмәт катнашучыларга. Бөтәгә рәхмәт. Бик акшаны. Һәргә рәхмәт. Сәлам Алина. Сәлам. Моны һин бөтәһендә бөтә резидентларда буяның бит инде мейкап эшләнең эбез. Кемдә иң одак мейкап иттең? Фиданды. Фиданды. Кемдә иң күп прышлар? Инде. Миндә. Гафу итегез, удалим. Фәрхат агай, моны ниндәй шаяртулар залга иң нык охшай? Бүген. Охшаны. Бездә булмаган. Һеҙҙә булмаған. Ярар, рәхмәт.